бигрәк рус мәктәпләрендә татар рухы, татар мөхите, ул татар теле дәресләре, әдәбияты дәресләре һәм укытучыларның тырышлыгы белән тотыла иде. Хәзер укытучылар саны да кимеде. Һәм иң кызганышы дип әйтер идем, бигрәк рус мәктәпләрендә туган тел буларак татар телен сайлаучыларның саны бик нык кимеде. Менә мин үткән ел яз көне җәй башында укытучылар конкурсына катнаштым һәм әңгәмә барышында иң яхшы укытучылардан бит инде без әңгәмә корабыз шулар белән сорыйм. Мәктәп сезнең мәктәптә ничә укучы, мәктәбегездә ничә процент туган телен сайлады дигәндә арада 55-60 дигәннәр шактый булды. Ягъни бу инде мисал өчен 1000 укучы икән, димәк аның 400 укучы татар теле дәрес буларак гомумән укымый дигән сүз. Бу күргәнебезчә теге укытучыларның хәлен авырату белән бергә, катлауландыру белән бергә, инде татар теле безнең сакланышы, аның кулланылышының, тупас булса да әйтим, геометрик прогрессия белән кими барачагына китерәчәк бер күренеш. Кызганыч, әмма бүгенге хәлебез әнә шундый. Димәк, инде монда хәзер татар теленең дәрәҗәсе шулай түбән тәгәрәгәч, дәреслектәр дә кирәкмәячәк дигән сүз. Бу мәсьәләдә билгеле бар, аннан да бигрәк нәкъ менә шушы закон нигезендә дип әйтимме, әлеге хәл вазгыятькә бәйле яңа дәреслекләр эшләү эше бара, башланды. Мин эшли торган Тел әдәбият һәм сәнгать институтында да дәреслекләр язу белән шөгыльләнүче бүлек бар. Билгеле булар бу яктан караганда без дип әйтим инде бүлеккә эшләүчеләр дәреслекләрне булдыру, аның сыйфатын күтәрү, заман таләпләренә яраклы итеп эшләүне алга куябыз, яисә куялар. Әмма әйткәнемчә, менә бу гомуми вазгыять ул бу сорауны катлауландыра. Дөрес, бәхеткә дип әйтимме, моныңнан чыгу юлларын эзләү дә бар. Аерым алганда бүгенге көндә без әйтә торган күп телле мәктәп, полилингваль дигән рус сүзен кулланабыз. Инде бу очракта мәктәпләрнең адымнар исеме белән ачылуы да әйбәт күренеш. Ләкин әле аларның беренче адымнары гына. Әле икенче елдан эшлиләр. Бу мәктәптә чынлап та татар телендә аерым предметларны укытылу булачакмы һәм ул үз максатына ирешәчәкме, әлегә ул фараз кылу гына. Нинди нәтиҗәләр булачак? Нинди булачак? Аның нәтиҗәсен без кызганыч ки, тагын бер 8-9 елдан, 10 елдан дип әйтимме генә күрәчәкбез. Димәк, әле бу ерактагы перспектива. Ә менә бүгенге көндә туган телебезне, әдәбиятыбызны яклау, саклауда без мөһим урынны балалар бакчасы һәм мәктәпкә бирәбез икән. Димәк, игътибар бирү, анда һәр ата-анага, һәр балага якын килеп, аның күңелендә үзенең татарлыгы турында уйлану, горурлану, хиссе уяту җитди бурыч булып кала. Димәк, Әлфәт абый, хәзер инде менә мәктәпләрдә дә ниндидер ышаныч калмады дип әйтимме соң инде. Димәк, бөтен өмет хәзер гаиләдә булып чыгам әллә соң инде? Беләсеңме, Зөлфия, ышаныч калмый дигән сүзне минем һич кенә кулланасым килми. Өметсез шайтан дип әйтәләр. Без кешеләр, адәм заты барыбер өмет белән яшибез. Ахыр чиктән нәкъ шушы өмет һәм халкыбыз турында сөйләшүдә, һәм үзебезнең шәхси тормышыбызга бәйле иртәгәге көнне безгә өмет белән карауга, ышанычка китерә бит. Мин булай дип әйтер идем. Билгеле, җитди игътибар гаиләгә бирелә. Бу бәхәссез. Әмма монда кыенлыгы шунда ки, менә бу соңгы елларда, бигрәк тә быел безнең республикабызда телләр елы дип игълан ителүгә бәйле игътибар күз алдыбызда. Дискәләгән чара үткәрелде. Сезнең радиода, Аллага шөкер, даими тапшырулар алып барды. Тама-тама тамчы ташны тишә дигәндәй, аерым ата-аналарга аның да йогынтысы булгандыр дигән өметтә мин. Һичшиксез гаиләгә игътибар зур һәм алга таба да системалы барырга тиеш. Менә быел телләргә бәйле ел үтеп киткәннән соң онытылып калмасын иде. Без башлаган әлеге башлангычлар, радио тапшырумы ул, очрашулармы ул, телевизион тапшырулармы дәвам итсен, системалы булсын. Икенче яктан, татар телен өйрәнүне гаиләгә генә калдырып кайтарып калдырырга ярамый. Без дәүләт теле, дәүләт теле ул, димәк, аның кулланылыш даирәсе киң булырга тиеш.
Әлфәт абый, Татар теле кабатлап әйтәм, ул фән теле дә булырга тиеш. Һәм монда татар теле әдәбияты гына түгел, тарих та, социологиядә, психологиядә, башка фәннәрдә татар телендә дә өйрәнелергә, язылырга тиеш. Яисә без шуны максат итеп куйыйк. Әнә шул зур максат куйганда гына алгарыш, яисә алга бару, әнә шушы без әйткән өмет, ышаныч чаткысы күбрәк була дип саныйм. Әлфәт абый, менә без укыган заманнарда гөрләп яшидер идек, рәхәтләнеп үз телебездә сөйләшеп, менә сездән дәресләр алып, ул вакытта әдәбият фәненә килүчеләр дә күп иде бит. Хәзер менә гомумән шушы фәнни юнәлешне дәвам итүчеләр бармы соң? Менә шулай бит инде ул дөнья дигәнең сәбәп, нәтиҗә бәйләнешеннән без бер кая китә алмыйбыз. Материалистик дөньяда яшибез дигәндәй. Чынлап та әлеге вазгыять соңгы елларда менә милли телләргә карата булган шундый тискәре дип әйтимме соң хәл күренешләр, алар телебез белән кызыксыну чыларның да кимүенә китерде. Карагыз, дөрес, Аллага шөкер дип әйтәбез, без бүгенге көндә татар мәктәпләре эшләп килә. Ягъни туган телендә белем алып, аның теленең матурлыгын, ахаңын бөтен тирәнлегендә белгән балаларыбыз күп. Шигырь, хикәя язып, төрле конкурсларда катнашучылар да байтак. Конкурслар оештырылып тора, Аллага шөкер, нәтиҗәләр дә әйбәт. Шул ук вакытта хәзер инде татар теле укытучылары кими бару. Үз чиратында югары уку йортларында татар теле бүлекләренең бетерелүе, хәтерегездәдер, без хәзергечә әйтсәк инде КХТда дип әйтикме, Төзүчеләр институтында, авиация институтында һәм башкаларда татар бүлекләре эшләп килде. Айрым төркемнәр татар теле дәресләре алып бардылар. Чит тел, кайбысының чит тел белән параллель рәвештә барды. Кызганычки, алар барысыдан нигездә бетерелде. Калганы да 1-2 белән нәшикләнә. Ягъни әнә шундый кысылу күзәтелә. Һәм бу эш чиратында инде татар теле укытучысы булырга теләүчеләр бу дөнья белән якыннан танышып, шул өлкәдә эшләргә үзләрен багышлаучыларның да кимүенә китерә. Әгәр дә без тел әдәбият укытучылары саны мәктәпләрдә кимегән икән, димәк, аларны әзерләүдә шул үз чиратында кими бит инде. Карагыз, сез менә бу колледж яисә элекке педагогика училищелары, аларда да Арчаныкы Аллага шөкер ныклы сакланып килә. Инде Казан педагогика училищесында белүемчә махсус татар теле укытучылары әзерләнми. Башлангыч укытучылар дип әйтим инде. Менә шушындый кысылу бу өлкәнең киңәю даирәсен бик нык чикли. Менә шуңа күрә дә без быел менә бу күп әлеге кыенлыклар, каршылыкларны җиңеп чыгу буенча шактый матур адымнар ясау омтылышы булган икән. Әйткәнчә, телләр турындагы телләребезне үстерү, яклау, саклауга бәйле. Шуларны хәзер инде бердән нигезләргә, алар үзгәрешсез калырга тиеш. Бу чаралар системага салынырга һәм алдагы елларда әнә шул излекле рәвештә күтәрелешкә ирешүне максат итеп куярга. Мин бу өлкәдә барыбер өметемне җуймыйм. Ләкин татар теленең популярлыгын күтәрү барыбызның да бурыч. Синеке дә, минеке дә. Монда беренче чиратта бәлки үзеңнән башларга кирәктер әле. Мин өйрәтергә, яисә булай тиеш, тегеләй тиеш дип әйтү берәйбер, әмма син үзең өйдә, гаиләңдә, хатының, кызың белән татарча сөйләшәсеңме? Синең балаң татарча беләме? Дигән сорауны куй иң беренче. Татар җырын, музыкасын тыңлыйбызмы? Концертларга, театрларга йөрибезме? Минем әйткәнем дә бар кебек. Хәзер үземә шундыйрак шарт дип әйтимме куйдым. Теләсә кайсы оешмага, кибеткә кергән вакытта иң беренче татар телендә исәнмесез дип исәнләшәм. Аннар рус теленә күчеп, мин добрый день дип әйтәм. Миңа кайсы телдә җавап бирәләр, мин шул телдә оралаша башлыйм. Ләкин мин үземнең татарлыгымнан курыкмыйм һәм аннан оялмыйм. Горурлык ул таяныч ноктасы да булып тора бит әле. Әлфәт абый, аннары бит инде хәзер шундый менә 150-200 сүз кулланабыз без татар телендә. Иң яшәйтелә торган сүзләр инде бу. Менә киләчәктә шушы безнең Фатих Әмирхан Енеки, менә шуларның әсәрләрен белеп, тәмле итеп, менә шул байлыктан файдаланып сөйләшүче яшьләребез ни хәлдә булыр икән?
Зөфия, сорауларының һәр икенчесе катлаулы, авыр, бер сүз белән чынлап та җавап бирүдә кыен. Кызганыч дип әйтәбез без. Әгәр дә Бәлки безгә шуның белән канәгатьләнергә кирәктер. Менә бит сөйләшә, исәнләшә, саубуллаша татар телендә. беләсеңме? Хәзерге балалардан бөтенләй нәрсәдер Билгеле, моңа без кайвакыт теләмичә дә барырга да мәҗбүр булабыз. Менә монда мин ике әйберне күрәм. Бер яктан караганда, татар халкы 5 миллион исәпләнә икән. Һәм аның инде үткән нәтиҗәләр буенча 1 миллионы үзенең туган телен белми дип язылган иде. Быелгысы ничек булыр, шул дәрәҗәдә булса дигән өметтә инде мин. Икенчедән, Татарстаннан һәм Башкортстаннан читтә татар теле мәктәпләрдә укытуның бик авыр хәлдә булуын укып, ишетеп, күреп беләбез. Димәк, тагын 20-30 елдан бүгенге мәктәп укучысы ул татар телен укымый өйрәнми икән. Димәк, татар телен ипи-тозлык кына белә. Һәм аннан инде Фатих Амирхан әсәрләрен укуны өмет итеп булмый. Шул рәвешле тараю һаман дәвам итә бит. Татарстан, Башкортстанда моны саклау максаты куела. Шуңа күрә дә игътибар итегез, Этик китап нәшрияты татар телендә әдипләребезнең әсәрләрен аудио язма итеп чыгара икән. Һәм ул радиода бар, машинада барганда да мин аны радиодан тыңлап алу мөмкинлеге бар икән. Бу да әйбәт. Әтисе тыңласа, аның артка утыргычта утырып барган баласының да кулагына керә. Ягъни бу мәсьәләдә һәр мөмкинлекне файдалану. Ул һәрберебездән торсын иде. Аннан соң беләсеңме, мин үзем нигездә үзем очрашкан, аралашкан кешеләр белән кайсы милләттән булуга карамастан шушындай фикерендә үткәрәм. Менә кайвакыт без еш кына дуслык, татулык, үзара хөрмәт төшенчәсен еш кулланабыз. Менә мин яшим 30 ел бер өйдә. Минем белән бер мәйданчыкта 4 фатир, икесендә рус милләтеннән булган кешеләр. Һәр көнне иртәнге якта мин алар белән здравствуйте, добрый день дип исәнләшәм. 30 ел эчендә алар минем бер тапкыр да исәнмесез дип эндәшкәннәре юк. Ни өчен? Мин шуңа күрә мин хәзер инде җайлап кына, итәгатьле итеп, үземнең коллегама, күршемә, дустыма да татар телендә исәнләшәм, эндәшәм. Аңа бу сүзне күңеленә салырга телим. Ул да эндәшсен миңа, мине хөрмәт итә икән. Татарча эндәшсен. Хәерле иртә, исәнмесез дигән сүзне, әлеге 2-3 сүзне ятлый алмаслык, белмәслек кеше юк. Бу хөрмәтме? Толерантлыкмы? Толерантлык бит ул түзеп яшәү дигән сүз. Хөрмәт итә икән ул мине, исәнләшсен, һич югы бер сүз әйтсен, сау булыгыз дип әйтсен. Менә шушыңа килү дә кирәк бит. Менә аннары безнең татар халкының тыйнак булуы да монда ачык чагылаймы? Менә шул ук хәзер җанисәп дип әйтик инде, шулай ук безнең инде шушы Башкортстанга карата, башкортларга карата диалект дигән индер сәясәт кертеп җибәрелде һәм ул артык менә куертыла дип әйтер идем мин, төрле бәхәсләргә ниндидер аңлашылмаучылыкларга китерде бу. Һаман да шул ничектер татарлар эндәшмибез кебек. Беренчесеннән башлыйм. Чынлап та татар халкының гаҗәеп матур сыйфатлары бар. Без чисталык яратабыз. Без эшчән, без тырыш, сүз тыңлаучан, өлкәннәрне хөрмәт итәбез, абый, апа дип әйтү үзе генә дә гаҗәеп матур сүз. Тик күрше милләтләрдә ул бик сирәк кулланылмый бит инде ул. Һәм башка шундый матур сыйфатларыбыз татарны татар иткән, аның менталь сыйфатлары. Алар якланырга, сакланырга тиеш килешә. Сабырлык ул ислам дине белән дә, Коръәндә дә күп тапкырлар кабатланган төшенчә икәнлеген беләбез. Ул да матур сыйфат. Беләсеңме, менә мин Айдар Раби Хәлимнең язганнарын бу очракта искә төшереп китәм. Ул булай ди: татарның сабырлыгы еш кына ул ди, миш арты сабырлыгына кайтып кала да, ул аның мискинлегенә китерә. Кирәкле урында без кычкырып, каты итеп үз сүзебезне әйтә алмыйбыз. Күпме дәрәҗәдә, бәлки тәрбиябез дә тәрбиядән килгән күренештә түгелме? Чынлап та, менә мин үскән вакытта әтияни, әби бабай минем башымнан сыйпап, улым, кызым, ярар, эндәшмә инде, тик кенә тор, чәчрәп торма, үзеңә кыенлык килер дигән кебек мине тыйнаклыкка өндәделәр. Ул тыйнаклык ул минем күпме дәрәҗәдә
гафу итегез инде ямьсез сүз мукытлыкка китермәдеме? Татар мукытлыгы дигән ямьсез төшенчә дә бар бит әле. Ваемсызлык, яисә үзеңне тиеш булганны таләп итә белмәү, күбек сыйфатларыбыз да бар бит. Менә безгә бүген әйткәнемчә горурлык. Горурлыкның нигезе сине үзеңне шәхес итеп танау. Мин татар, син үзеңне башкаларга үрнәк итеп кую. Синең белемле булуың, акыллы булуың, булдыклылыгың. Без бары тик шуның белән генә үзебезне башка милләтләр әйләнәсендә саклап кала алабыз. Горур бул, акыллы бул, белемле бул. Белем ал. Менә татар кара нинди акыллы, нинди белемле дип әйтсеннәр. Шул вакытта гына синең үзеңдә дә, балаларыңда да әлеге татарлык белән горурлык хисе туа ала дип саныйм мин. Һәм менә икенче сорауның икенче өлеше, Зөлфия, ул инде халык санын алуга бәйле мәсьәлә. Чынлап та катлаулы әйбер, чөнки ул сәясәт белән бәйле. Без барыбер татар халкының бөтен ил буенча таралганлыгын күрәбез. Аның инде 5 миллионнан да ким түгеллеген дә тоябыз, сизәбез. Шул вакытта әлеге сәясәттә һәр төр ялганга, уйдырмага да урын калдырмаска иде. Мин уйлыйм, бик күпләр электрон формада тавыш бирерләр дип, белүемчә ул реальлеккә якынрак булачак. Инде синең өеңә әлеге халык сан алучы кеше килгән вакытта аның нәрсә язганнарын карап тору, курыкма, оялма, таләп ит, күрсәтсеннәр, кул куюларын, һәм хәтта үзеңә фотога төшереп алудан да читкә китмәскә кирәк. Инде кемнәңдер басымына таянып, ереп дип әйтимме, ярар инде, кем булып язылсаң да ярый дигән фикер, сүз жанга кирергә тиеш түгел. Мин татар халкы, Аллаһка шөкер, күп, бердәм, без дус, тату һәм төрле диалектларга айыруны да мин кабул итмим. Ахыр чиктә еш кына кайвакыт галим гөләмәнең тикшерүләренә бәйле, менә минем телем шундыйрак икән, минем телем мондыйрак диалектта икән дип айрымланырга тырышулар, алар урынсыз дип саныйм. Айрылганны аю ашар ди, бүленгәнне бүре ашар. Халкыбыз инде моңа күптән җавап биргән. Шуңа күрә без бердәм булып, без татар булып калырга тиеш. Һәм горурланып, күкрәк киереп, үзебезнең татарлыгыбызны яклап, саклап ишетергә тиеш.